Татарстан башкаласында яңадан торгызылган Казан Изге Мәрьям ана иконасы соборы сүрәтләнгән почта блогы барлыкка килде. Казан ратушасында почта маркасының махсус штемпеле белән истәлекле мөһер сугу тантанасы узды. Тантаналы чарада Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, Рус православие церковенең Казан епархиясе викария, Алабуга епископы Иннокентий катнашты. Ике оригиналь нөсхә Татарстан милли музеена һәм Татарстан дәүләт архивына тапшырылды. Беренче көн дигән мөһерне конвертларда шикләнгән күләмдә генә куялар, аларны шулай ук почта бүлекчәләренә тапшыралар. Күңелдән барыгызны котлыйм. Исәнлек, саулык, иминлек, киләчәктә дә шулай бер-беребезне аңлап, менә шулай иттереп эшне алып барырга кирәк. Бу безнең бөтен кыла торган гамәлләребез күңелебезгә, халкыбызның күңеленә ятырга тиеш. Бу бик мөһим. Киләчәктә дә шушы эшләргә әле киң колач белән тотынырга, эш итәргә кирәк.